Хайырлы кеш, эфирда яңалықтар шығарылышы, сіздің білен Рузилин Галимов. Алға таба бүгінгі теп темалар хақында. Эшләгән өчен хезмәт хакын бирмиләр. Алданған машина йөртүчеләр белән хәбәрчебез очрашты. Эште кафе әтүбәсендә шүпшәр шәһәрдәшләр ташлаган шүпне кем җыештырырга тиеш, Гүзәл Шихапова ачыклады. Су керү сезоны алдыннан студентлар һәм пенсионерлар газ бисәсендәге яр буенда кемне коткарды? Шойнар һәм тапкырлар клублары юморда сыйлашты. Шоуда студентлар лигасы үтте, анда Айгөлнең үсүле булып кайтты. Эшләгән өчен хезмәт хакын түләмиләр. Алданған хезмәткәрләр безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шулай дип шалтыратты. Алар әйтүенчә, җитәкченең 200 мең сумга якын бурычы бар. Ул Заречьедагы база хуҗасы булып чыкты. Машина йөртүчеләр хезмәт хакларын алырга теләп берничә тапкыр офиска барган, ләкин нәтиҗәсез. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Наверное, на съемку надо разрешение просить. Ярсыган иратлар Заречье базасының офисына бәреп кергә әзер. Аларның сүзләренә караганда, директор эшчеләрдән качып йөри һәм аларга хезмәт хакларын түләргә теләми. Уже толку нету, спрашивают. Мы уже не первый раз сюда приходим. Мы приходили ноябрь, декабрь, январь. Давайте, пожалуйста, выйдите. Видите, зачем вы нас игнорируете? 7 йөк машинасы йөртүчесе акчасыз калган. Бу ират оешмадан 20 мең сум акча аласым бар ди. Узган ел ахырында ул монда төзелешкә балчык ташыган. Заречье хуҗасы яңа сәүдә үзәге төзи. Эшчеләр сүзләренә караганда, хезмәт хакына бәйле проблемалар эшкә урнашу белән башланган. Тик алар яхшыга өметләнгәннәр, чөнки үзләре әйтүенчә, база директоры аларга яхшы түләргә вәгъдә иткән. Через неделю были задержки, через 2. Башта акчаны бер атнага тоткарладылар, аннары 2-3 атнага. Нәтиҗәдә инде 3 ай буе акча күрмәдек. Убивали, пробовали. Офиска да барып карадык, акчаларыбызны алырга тырыштык, тик нәтиҗәсез. Обманывают и все. Денег не дается. Алдылар, үзебез эшләп алган акчаны бирмиләр. Һәрбер безнең гаиләсе, баласы бар. Директор әйтүенчә, ул әлеге машина йөртүчеләрне бөтенләй белми. Аның сүзләренә караганда, ул бары тик объектны төзер өчен ялланган подрядчы оешма белән генә сөйләшү алып барган. Бу җегетләрне белмим. Алар белән никогда не сталкивался, никаких договоров, никакой отношений төзмәдек. Соответственно, миңа бернинди долыкта нидә юк. Бер подрядчик белән генә эшләдек. Аның белән расчет алып бардык. В принципе, минем бернинди дә долг юк, беркем алдында. Машина йөртүчеләрнең чыннан да төзелештә эшләүләре турында бернинди документлары да юк. Кулларында бары тик прораб биргән бөгәрләнеп беткән кагаз гына. Анда бернинди имза да, мөхөр дә юк. Машина йөртүчеләрнең үзләрен алдаулары турында прокуратурага коллектив гаризасын озакка сузмыйча карарга тиешләр. Лейсан Ханова, Гөлназ Хасанова, Яңалыклар. Шоу ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Икедә җиде йортында яшәүчеләрнең үз проблемасы. Алар безгә тәрәзәдән карарлык түгел, Dolce Vita кафелар комплексы түбәсе шуп белән тулы дип хәбәр итте. Әлеге мәсьәлә бер еллык кына түгел. Бу сорауны кафе җитәкчелеге дә, идарә итүче оешмалар да, тоз җитәкчеләре дә хәл итеп караган. Подъезд ишекләренә аңлатма язулар беркетеп чыгуда нәтиҗә бирмәгән. Оешма түбәләренә шәһәрдәшләр ташлаган шүпне кем җыештырырга тиеш? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. 207 йортында саклый торган техника сатучы кибет урнашкан, әмма бу кибет шәһәрдәшләрне түгел, үзендә саклый алмый. Аның түбәсенә һәрдаим шүпшәр ташлыйлар. Кибет администрациясе шәһәрдәшләр артыннан җыештырырга теләми. Барлык шартларны тудырабыз, үзләре тәртип урнаштырсын ди. Әлеге хәлдән намуслы шәһәрдәшләр зыян күрә. Яңгырлар явып китсә, ул да гел лужа була. Ул лужа шултәмәк төпчекләре белән, ниләр белән буткага әйләнә. Сос тиз килә башлый бара диде. Андагы шибен, мондый шибеннәр нидә башлый. Булай, кешене минем конкретно күргәнем юк. Кем чүп ташлаган диткән, ну, барыбер ташларын да барысы да. Гел шибен керә, тәрәзәләрен ачып калдырып булмый. Квартира тулык шибен була. Шул ук йортта Dolce Vita кафелар комплексы һәм тагын берничә кибет урнашкан. Бирдә дә шул ук хәл. 207 йортында яшәүчеләр шуп урынына түбәдә матур чәчәкләр үстерсеннәр иде ди. Раньше убирали, в последнее время не убирают вообще. Элек еш җыештыра иделәр, анда тәмәке төпчекләре, балалар уенчыклары ята. Без күпме сорадык инде җыештырыгыз дип. Матур булсын иде, ясалма чирәм булса да ярый. Шунысы кызык, кибет җитәкчелеге үзе җирле үзидарә рәисенә ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Dolce Vita комплексына керүче
2 кафе сатуда. Бинаны әлі күптен түгел арендаға алған кафе администраторлары ай сайын өмәләр үткәрергә ышандырды. Җирле үзидарә җитәкчесе бар гаеп шәһәрдәшләр дәди. Большая просьба не бросать в окно. Тәрәзәдән тәмәке төпчекләрен, шырпылар, шәхси гигиена калдыкларын, дәфтәрләрне ташламасыннар иде. Шул вакытта гына тәртип булачак. Бердә хәтта ризык калдыклары да ята. Түбәдә нәрсә генә юк. Энтузиаст идарә итү оешмасы да әлеге түбәләрне җыештырудан баш тарткан. Әгәр йортта яшәүчеләр белән сөйләшүләр нәтиҗә бирмәсә, шәһәрдәшләр гаеплеләрне ачыклап, административ җаваплылыкка тартырга телиләр. Алар бары тик штраф түли башлагач кына кешеләр тәртипкә утырыр дигән фикердә. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Яңалыклар. Бүген Россиядә эшмәкәрләр көне, әмма чаллы бизнесменнары бу бәйрәмне 3 июньдә билгеләячәк. Бу көнне шәһәрдә эшмәкәрләр съезды булырга тиеш. Анда Татарстан президенты вазифаларын вакытлыча башкаручы Рөстәм Миңнехановның да килүе көтелә. Секциялар эше иртәнге 9-да башланачак. Чаллы һәм Кама инновацияләр кластерына керүче эшмәкәрләр машина төзелеше, эшмәкәрлекне үстерү һәм башка темаларга фикер алышачак. Әлеге съездда катнашу өчен бизнесменнарны теркәү дәвам итә. Очрашу ахырында алдагы 2 ел өчен бурычлар билгеләнәчәк. Туда входит свыше 100 пунктов. Моңа 100-дән артык башкарылырга тиешле эш керә. Нәтиҗә ясаганда без аларның 70% инде гамәлгә ашырылган яки аның буенча эш алып барылуын күрдек. Калган 30%-ын үтәү буенча эшләячәкбез. Двигательләр заводында яшьләр оешмаларының үсеше хакында сөйләштеләр. Профсоюз комитеты республикада һәм шәһәрдә эшче яшьләр өчен каралган проектлар белән таныштырды. КАМАЗ хезмәткәрләрендә Чаллыда һәм республика күләмендә эшләүче җәмәгать оешмалары кызыксыну уятты. Күбесе президент белән бергә хәрәкәтенә кушылырга һәм төрле акцияләрдә катнашырга теләк белдерде. Эшче яшьләрнең торак проблемасын хәл итүгә кагылышлы сораулар да күп иде. На сегодняшний день у нас республиканская программа, она называется. Бүген торак шартларын яхшыртуга юнәлдерелгән республика күләм программа бар. Без эшчеләргә бу хакта мәгълүмат җиткердек, телефон номерларын калдырдык. Профсоюз җитәкчеләре эшчеләргә барлык мәгълүматны бирергә тиеш. Хәзергә рекламага бүленәбез, ул бик тиз узар, безнең телеканалда калыгыз. Су керү сезоны алдыннан студентлар һәм пенсионерлар ГЭС бисәсендәге яр буенда кемне коткарды? Шойнар һәм тапкырлар клублары юморда саташты. Чаллыда студентлар лигасы үтте. Анда Айгөлен усыбы булып кайтты. Сниженные ставки. Жизнь меняют. В рамках программы социальной инициативы «Быстробанк» изменит жизнь 5000 пенсионеров. Узнайте, как получить льготный пенсионный кредит по телефону 8 800 333 22 65. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. Совместный проект Всемирного банка и правительства Российской Федерации. Реформа ЖКХ в России. Уборка двора и содержание дома – обязанность управляющей организации. Если управляющая организация не выполняет свои обязанности, собственники вправе ее сменить. С мая 2015 года работа управляющих организаций без лицензии станет незаконной. Не знаешь, как контролировать работу своей управляющей организации? Звони. Россия. Реформа ЖКХ. Бесплатный круглосуточный номер 8 800 775 69 72. Күңел радиосы Тукай районы Сабан туена чакыра. Бәйрәмнең кунаклары эстрадыбызның иң үзенчәлекле, кабатланмас тавыш иясе Әлфинә Әсхәмова. Татарстанның от казанган артисты, 90-нчы еллар йолдызы Рамил Миндияр. Һәм күңел алып баручылары. 6 июнь көнне Кызыл Байрак авылында очрашырбыз. Сабан туйның партнеры Кирпеч сервис җаваплылыгы шикле җәмгыять. Татарстанның халык артисты Виталий Агапов үзенең 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илфира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бию ансамбле. Концертны алып бара Булат Салахов. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов.
1 июнь халық ара балаларны яклау көне якынлаша. Шолда бу майдан чаралар 30 майда башланачак. Бу көнне Азатлык мәйданында гаилә фестивале оештырыла. Балалар өчен бушлай фотога төшү, аквагрим, кечкенә атларда йөрү, төрле музыкаль инструментларда уйнау һәм башка чаралар каралган. Фестивальгә хастаханә клоуннар да киләчәк. Әмма бу юлы балалар үзләре аларны дәваларга тиеш булачак. Например, клоун может лежать на траве и говорить... Клоун ширемгә ятып эчеп авырта дип кычкыра башларга мөмкин. Балалар клоунны хастаханәгә илтергә тиеш. Аны дәвалаган өчен бушлай туңдырма алуга жетоннар бирәбез. Моннан тыш башка төрле сувенирлар бүләкләре дә булачак. Ә инде 1 июньдә кичке сәгать 6-да орган залында хәйрия концерты узачак. Билет сатудан кергән акча Чудо Дети хәйрия оешмасы бинасын төзекләндерү өчен тотылачак. Ул ГЭС бистәсендәге элеккеге музыкаль мәктәп бинасы. Аны төзекләндерү һәм тиешле җиһазлар белән тәэмин итү өчен 22 миллион сум акча кирәк. Балаларны яклау көне якынлашкан бу көннәрдә Василица Сагунова турында да яхшы хәбәрләр ишетелә. 3 яшьлек нәни шәһәрдәшебез Таиландта бассейнга төшеп китеп баткан иде. Ул әле хәзердә комада. Василицаның әтисе хәбәр итүенчә, сабый хәзер яктылыкка игътибар итә башлаган. Күз кабакларында хәрәкәт арткан, авыртуны сизә. Василицаны республика балалар хастаханәсендә Казан табиблары дәвалый. Мәктәпләр җәйге лагерьлар ачылуга әзерләнә. Моның өчен Роспотребнадзордан янгын күзәтчелегеннән рөхсәт алу кирәк. Шолның 51 мәктәбе тиешле документларны тапшырган. Быел мәктәп яны лагерында 9000-гә якын укучы ял итүе көтелә. Гомумән балаларның җәйге ялын һәм хезмәтен оештыруга шәһәр һәм республика бюджетыннан 90 миллион сумга якын акча бүленде. Сүз уңаеннан бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең балалары өчен юллама бәясенең 85%-ын Татарстан үз өстенә ала. 1 июньдә җәйге лагерьларына түгел, кыйыну сезонда ачылачак. Яллар имин усын өчен коткаручылар өйрәнүләр үткәрә башлады. Суга баткан кешегә беренче ярдәмне ничек күрсәтергә? Кече Суднолар дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре моны шәһәрдәшләребезгә өйрәтте. Тулырак алдагы сюжетта. Құтқарушылар су құйыну сезонына әзірләнә өчен құтқарушы болу өчен махсус әзерлек керек. Ул өйрәнүләр үткән һәм физик яктан көчле булырга тиеш. Құтқарушының яше мөһим түгел. Нигездә құтқарушылар урта яшьтәгеләр һәм студентлар. Иң мөһим шарт яхшы йөзү. Мен раньше работал у Никел почти что спасателем. Ирак северда, город Стрижевойда эшләдем. Оннан кайтты мен үземнең Татарстанга. Работала 2 года назад. 2 ел элек тә құтқарушы булып эшләгән идем монда. Һәр вакыт уяу булырга, судагы һәм ярдагы кешеләрне күзәтеп торырга кирәк. Этот круг нужно кинуть так. Құтқару буҗрасын тиз генә ташларга кирәк. Кеше берничә мезгил эчендә батырга мөмкин. Аны тиз арада ярга алып чыгарга һәм беренче ярдәм күрсәтү мөһим. Шоллыда бер генә рәсми пляж бар, құтқаручылар анда гына эшләячәк. Шәһәрдәшләрнең күбесе ял өчен башка пляжларында сайлый. Өстәвенә су куйганда исерткеч эчемлекләр кулланучылар да күп. Нәтиҗәдә бәхетсезлек очраклары еш була. Мисал өчен, узган ел 2 өлкән кеше һәм 1 бала суга батып үлде. Все эти и дети, и утонувшие люди. Алар рәсми булмаган пляжларда, ГЭС бистәсендә, 48-нче комплекста һәм урмандагы күлләрдә батты. Бу урыннарда құтқаручылар посты юк. Кече Суднолар дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре сүзләренчә, ГЭС бистәсе пляжында да құтқаручылар пункты булуы мөмкин. Әмма әлегә бу мәсьәләгә нокта куелмаган. Айгөл Янусова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, яңалыклар. КВНның студентлар лигасы җиңүчесе билгеле булды. Уеннар президент белән бергә дип аталучы республика иҗтимагый хәрәкәте кысаларында оештырылды. Максаты Татарстан халкын республика үсешендә катнаштыру. Иҗтимагый хәрәкәт республиканың шәһәр районнарында шул исәптән Чолда да актив эшли. Чираттагы чара КВН студентлар лигасының яңа сезон уеннары. Командалар чыгышларын хәбәрчебез Айгөл Юнусова күзәтте. Мы начинаем КВН. Уеннар гадәт буенча шундый сүзләр белән ачылды. КВН Рөстәм Миннеханов программаларын яклап чыга. Студентлар лигасында катнашкан 12 командадан 4-се генә финалга чыкты. Чаллыдан читтән торып укучылар һәм Сәүдә технология институты җыелмалары. Түбән Камадан мощно һәм үзебезнекеләр КВН командалары. Һәрберсе кубокка дәгъва кыла. Одно то, что команды попали в финал в этом очень сложном сезоне, говорит о том, что потенциал этих команд очень большой. Әлеге командаларның финалга чыгуы аларның көчле булуларын дәлили. Алар бик озын юл үтте, көндәшләрен артта калдырды. Әфәрин. Командалар һәр уенда яңа яктан ачыла.
Стоп! Что это тебя один подыгрывает? Давайте все вместе! Түбән Каманың мощный командасы миниатюраларда сәясәт һәм студент тормышы темаларына өстенлек бирде. То, что мы в финале, это вообще для нас это такой подарок. Но мы просто не ожидали. Финалда уйнау безнең өчен зур бүләк. Без моны көтмәдек тә. Ярым финалда ук төшеп калырбыз дип уйлаган идек, әмма без финалда. Бу бик бәхетле мизгелләр. А я вот себе вчера плечо вывихнул. Не, ну до конца-то дослушайте. Значит, еду я в ПСМП после этого, по Чулману, где огромная лужа. Шадач туда! И плечо на место стало. Шиттен торып укучылар командасы берничә минут эчендә тамашачыларга шәһәрнең иҗтимагый һәм икътисади проблемалары турында җиткерде. Сәүдә һәм технология институты җыелмасы шәһәрдәшләрне сәясәт турында шаярулар белән күлдерде. Мы будем болеть за заочников. У меня там 2 друга участвуют. Надеемся, что будет искрометный юмор. Пришли за положительными эмоциями. Посмеяться. Финал долгожданный. Болеем, разумеется, за челнинскую команду. Очень верим в них. Надеюсь, не подведут. И, конечно, хотим провести время хорошо. Үзебезнекеләр командасы чыгышларында төп тема милләт һәм гаилә темасы иде. В принципе, ни за кого не болею, я доволен всеми командами, но мне очень нравятся свои, нижнекамские, вот, вполне устраивают. Интрига бешеная, вот. Не знаем, вот первый конкурс отыграли, наверное. Беренче бәйгендә уңышлы үттек ахры. Зал безне яхшы каршы алды. Алда ничек буласын белмибез. Берничә минуттан чираттагы этап. Монсында да тамашачыны шаккатырга тырышачакбыз. Кем җиңәсен белеп булмый. КВНда үз-үзеңә каршы уйныйсың. Түбән Каманың үзебезнекеләр командасы КВНның студентлар лигасы җиңүчесе булып табылды. Шаллы яшьләре, читтән торып укучылар һәм сәүдә технология институты җыелмалары 2 һәм 3 урында. Агыл Юнусова, Айрат Закиров, яңалыклар. Сіз яңалықтар чаралышын қарадыңыз, эфирда Рузил Мингалин болды, исәнемен болыңыз.